Түбән биш мәктәбендә укучылар дәресләр тәмамлангач өйләренә кайтып китәргә ашыкмый. Технология кабинетында хәрбиләр өчен окоп шәмнәре ясыйлар. Дәресләрдән бушаганда СВОдагы егетләр өчен окоп шәмнәре ясыйбыз. Аларның тизрәк өйгә кайтуларын телибез. Окоп шәме ясауның кыенлыгы юк, үзенә хас нечкәлекләре бар. Алар колай банка, катыргы һәм парафиннан эшләнелә. Банкалар чиста, юылган булырга тиеш. Кечкенә банкадагы шәмнең яну вакыты 2 сәгать. Мәктәп коллективы 360 шәм ясаган инде. Алга табада эшне дәвам итәчәкләр. Шәмнәрне, окоп шәмнәрен солдатларыбыз өчен бер ай элек ясый башладык. Парафинны махсус акча җыеп, укытучылар акча җыеп заказ бирәбез. Шәмнәрне инде укучылар дәресләрдән соң, хезмәт дәресләрендә директорыбыз Иванов Сергей Владимирович белән берлектә ясыйлар. Укытучылар ярдәм итә инде әлбәттә. Моңа өстәп укучылар туган як хатлары да язып салалар. Авыл халкы да бик теләп игелекле эшкә кушылган. Калай банкалар җыялар, мәдәният йортына маскировка шилтәре үрәләр. Адилә Брханова, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре.